Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Аңа 91 яшь тулган булыр иде. Шәһәрдә Советлар Союзы Коммунистлар партиясенең шәһәр комитеты беренче секретаре Рәис Биляевны искә алдылар. Чараларны яктырталар, халыкның иң актуаль һәм көнүзәк проблемалары турында сөйлиләр. 13 гыйнварда Россия матбугаты көне билгеләп үтелә. Non-stop режимында эшлиләр. Автомобиль юллары предприятиясе директоры Илья Черкашин сүзләренә караганда, хезмәткәрләр атнага 24 сәгать һәм 7 көн эшлиләр. Көн саен ярчаллы урамнарына юлларны кардан чистарту өчен бик күп махсус техника чыга. На сегодняшний день в ночную смену вышло 142 единицы уборочной и подметательной техники. Мы и наше предприятие делаем все, чтобы ваше передвижение было комфортным и уютным. Предприятие хезмәткәрләре шулай ук җирле юлларны да кардан чистарта. Сорман трактында алдагы көндә һәм бүген 18-нче комплекс буенча эшләр башкарылган. Бу зур участок өстәвенә махсус техникага басып торучы автомобильләр комачаулый. Юлчылар автомобильчеләрдән транспорт чараларын кар чистарту вакытында булса да алуларын сорый. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Аңа 91 яшь тулган булыр иде. Бүген шәһәрдә Советлар Союзы Коммунистлар партиясенең шәһәр комитеты беренче секретаре Рәис Биляевны искә алдылар. ГЭС бистәсендәге легендар җитәкче һәйкәленә чәчәкләр салырга беренче төзүчеләр, шәһәр советы һәм республика дәүләт советы депутатлары битараф булмаган чаллылар шулай ук безнең төшерү төркемендә килде. Салкынча һава торышына карамастан талантлы идарәче монументы янына бик күп кеше җыелган. Рәис Биляев шәһәр белән КамАЗның беренче һәм икенче чиратлары Түбән Кама ГЭСы файдалануга тапшырылган катлаулы чорда җитәкчелек итә. Шушы еллар эчендә Ярчылыда 40-ка якын мәктәп һәм 50-гә якын балалар бакчасы, ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе һәм медицина шәһәрчеге, шулай ук башка объектлар төзелә. Стало доброй традицией собираться здесь 13 января, говорить хорошие слова, вспоминать, возлагать цветы. И эта традиция соединяет прошлое и настоящее нашего города. И Раис Киямович с командой единомышленников, с молодежью, которая приехала со всех уголков нашей необъятной страны, совершили великое дело, построили наш великолепный, замечательный город, современный, молодой город и крупнейший в мире автомобильный завод КамАЗ. Беренче җитәкчене искә алырга беренче төзүчеләр һәм шәһәр советы һәм республика дәүләт советы депутатлары килгән иде. Һәм алар барысы да Рәис Биляевның яхшы кеше, комсомолларча дәртле булуын әйтте. Много прошел дорог он жизни, хотя в Челнах всего лишь 14 лет был. Но он заслуженный работник культуры Российской Федерации, почетный гражданин города, кандидат философских наук, профессор. За годы работы Раиса Киямовича Биляева, я уже говорила, мы много-много наград получили. КамАЗ это стал Челнами, а Челны стали КамАЗом. И это очень важно, потому что каждый человек внес огромную лепту. Благодаря этому развитию города, именно человеческому отношению ко всему, что является сердечным, человеческим, появились многие направления культуры, искусства, бизнеса. И сегодня набережные Челны один из самых процветающих городов. Тантаналы чарада Рәис Биляевның улы Айдар Биляев та катнашты. Спасибо всем, что вы сегодня собрались. Спасибо о том, что помните о моем отце. У меня отец был замечательный, он очень любил людей, всегда по-человечески относился и никогда не стеснялся общения с людьми. Чара чәчәкләр салу белән тәмамланды. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
10 январда Россия матбугат күні белгіләп үтілі. Бүгін Тантаналар сарайында ең яхшы масса күләм мәгълүмат чаралары вакилләрен бүләкләделәр. Алар арасында безнең хезмәттәшләребез дә бар. Алмасы Букин Шолы ТВ телерадиокомпаниясының тауыш режиссеры һәм корреспондент Яна Вальду. Чараның ең якты мизгелләре безнең төшерү объективына дәләкте. Вальду Яна Германовна, корреспондент телерадиокомпании Шолы ТВ. Яна Вальду Шолы ТВ телерадиокомпаниясында 2 елдан артык эшли. Бүген Россия матбугаты көнендә аңа башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салаховның рәхмәт хаты тапшырылды. Я вообще не ожидала, что меня наградят, я не знала про это. И мне сообщили буквально вот перед Новым годом, скажем так, новогоднее чудо. Как раз сегодня Старый Новый год, даже Дед Мороз пришел поздравлять. Очень было неожиданно, волнительно и приятно. Шолы ТВ телерадиокомпаниясының тауыш режиссеры Алмасы Букин шәһәрне мәгълүмати тәэмин итүгә керткән өлеше өчен мэр Наил Мәгъдиевтан рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Ул 30 елга якын гомерен масса күләм мәгълүмат чараларында эшләүгә багышлаган. Я рад, что наша администрация нас замечает, что видит, слушает и ценит. Чараларны яктырталар, халыкның иң актуаль һәм көнүзәк проблемалары турында сөйлиләр, әмма шул ук вакытта объектив булып калалар. Буларның барысында масса күләм мәгълүмат чаралары вакилләре эшли. Я от всей души поздравляю всех, кто причастен к журналистике. Это огромный пул специалистов, и я рада, что в нашем городе работают профессионалы, которые знают свое дело, любят свое дело. Масса күләм мәгълүмат чаралары хезмәткәрләрен котларга шәһәр мэры Наил Мәгъдиев та килде. Вы имеете разный жизненный опыт, имеете разные взгляды на жизнь, разные точки зрения на те или иные события, но вы, на мой взгляд, едины в одном, чтобы формировать положительную повестку дня для наших горожан. Тантаналы чарада медиа тармакның 13 хезмәткәрләрен бүләкләделәр. Лилия Гатина, Тахир Бикметов, яңалыклар. 2025 ел күп кенә шау-шулы җинаять эшләренә нокта куелган ел, аларны тикшерү берничә еллар дәвам иткән. Узган ел шулай ук элекеге түрәләрнең тоткарланулары белән истә калачак. Мәсәлән, Түбән Каманың элекеге мэры Рамил Муллин ул мошенниклыкта һәм вазифаи вәкаләтләрен арттыруда гаепләнә. Аның буенча әле бөтен дәлилләр базасын җыеп шаһитлардан сорашу белешергә кирәк булса, Тукай районының элекеге башлыгы Фаил Камаев исә хөкем карарын тыңлады. Толырак халдагы минутларда. Я надеюсь на милость Всевышнего и на справедливость правосудия. Түбән Каманың элекеге мэры суд процессына килгән журналистларга елмаеп карады. Процесс вакытында Рамил Муллин алдан әзерләнгән текстны укыды. Сүз СВОга барырга теләүчеләргә республикада 100 000 сум түләү турында бара. Текшерү версиясе буенча Түбән Кама бюджетына 35 миллион сумнан артык зыян китерелгән. Не то, что присвоил бюджетные средства, я даже не получил средства, которые мною были потрачены на решение данного вопроса, которые видело следствие, я все расчеты сказал, и они подтверждаются списками и словами моих подчиненных, потому что я это лично не принимал отдельное решение. Гаепләнүчеләр эскәмиясенә Тукай районының элекеге башлыгы Фаил Камаев та эләкте. Аны вазифаи вәкаләтләрен дөрес кулланмауда, ришвәт алуда һәм вазифаи вәкаләтләрен арттыруда гаепле дип таптылар. Суд приговорил Камаева к наказанию в виде 4 лет лишения свободы с отбыванием в исправительной колонии строгого режима, со штрафом в размере 6 миллионов рублей и запретом занимать в органах местного самоуправления и государственной власти должности, связанные с осуществлением организационно-распорядительных полномочий сроком на 3 года. Нокта башка шау-шулы җинаять эшендә дә куелган. Сүз күчемсез миллек агентлыгының риэлторы Альбина Сазонова турында бара. Текшерү версиясе буенча 2018 елдан 2020 елга кадәр ул торак сатып алучылардан акча алган. Төзүчеләрнекенә караганда түбәнрәк бәяләр вәгъдә иткән. Нәтиҗәдә аны гаепле дип таныдылар һәм 10 елга гомуми режимлы колонияга җибәрделәр. Осталась без жилья, у меня куча долгов, дети несовершеннолетние, на работе я живу, чтобы хоть как-то выкрутиться в данной ситуации. Такая ситуация не только у меня, многие остались без жилья, у многих большие кредиты, взяли большие кредиты, чтобы отдать долги. Татарстан Республикасының элекеге мәгариф һәм фән министры Актаныш районының элекеге башлыгы эшенә карата әле нокта куярга кирәк. Ул подряд шартнамәләре муниципаль контрактлар төзүдә ярдәм иткән, аларны вакытында түләгән өчен эшмәкәрләрдән ришвәт алуда гаепләнә.
Ришвәтнең гомуми суммасы 26 миллион сумнан артык тәшкил иткән. В рамках расследования уголовного дела проведены более 50 обысков и выемок, 11 оценочных и 2 строительно-технических судебных экспертиз. Допрошено более 170 свидетелей. В целях обеспечения исполнения приговоров в части гражданского иска и иных имущественных взысканий наложен арест на имущество обвиняемого, его супруги и ООО «Агрофирма Чешма» на сумму более 173 миллионов рублей. Бу материалларның бер өлеше генә, ләкин бу халык хәбәрдар булган шау-шулы җинаять эшләре һәм аларның кайберләре буенча соңгы карарлар 2026 елда гына кабул ителәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызны да иске яңа ел белән котлыйм. Рустикс Детейлинг. Наномойка, бронирование кузова, химчистка, удаление царапин, полировка фар и кузова, нанокерамика. Телефон 783 001.